2021-2022 yıllarda Tatarstan Kitap Nəşriyyatı iri-яңа проект башлап җибәрә. Ул да булса татар халык иҗатының 25 томлыгын бастыра башлый. Менә шушы олы эшнең, зур эшнең, бу эш инде Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белән берлектә бара. Зур эшнең беренче китабы инде дөнья күрде. Ул татар халык иҗаты мифология дип атала. Ягъни менә бу беренче томга татар халык иҗатының юл башы, сукмак башы, гомумән аның нигезе һәм башлангычы булып саналган мифлар, риваятләр, төрле ышану ырымнар керде һәм тупланды. Һәм бу характердагы, мондый характердагы китап, том әле гомумән Татарстан Китап Нәшрияты тарихында беренче мәртәбә шулай системалар рәвештә җыелып туплап бирелә. Татар халык иҗатының мифология томының төп төзүчесе Галимә Ләйлә Хәсән кызы Дәүләтшина. Укучы өчен бу китап бик кызык булачак. Һәм гомумән менә мондай система рәвештә татар мифологиясын иңләп, барлап, төзеп эшләнгән эш әлегә юк иде. Менә бу мифология томына кергән бүлекләр шулай ук беренче кешенең барлыкка килүе, беренче кабиләләрнең яралуы һәм беренче табигать күренешләренең, дөньядагы әйберләрнең беренче яралышы шулай ук риваят рәвешендә, миф рәвешендә тәкъдим ителә. Аннары инде тагын бер кызык бүлек бар. Ул да булса дәвалау магиясе, саклау магиясе. Һәм иң соңгы бүлекләрнең берсе әлбәттә ул ырымнар, ышанулар бүлеге. Ягъни тормышыбыздагы һәр деталь, һәр ишарә ниндидер бер магик ышану белән бәйле. Мәсәлән, уң аяк белән торып басарга уянгач, яки сул аяк, уң аяк, ничек карау, ничек бару, ничек кайту, көннәргә карап ышанулар, ырымнар. Менә барысы да укучыга кызык булып тоелыр дип уйлыйм, чөнки көндәлек тормышта булар барысы да кирәк. Менә бу китапның кызыклы ягы шунда, аны гадәти тормышта да кулланып була. Андагы төрле менә шушы борынгы әфсәннәр, тәфсилләр, ышанулар, ырымнарны да, аларның бер зыяны да юк. Монда кара ырым, кара шаукым юк. Шын халык ырымнары, халык ышанулары һәм халык мифлары тупланган китап бу.